Корбан бәйрәме бөтенләй башка төрле. Якты, күтәренке, күңелле. Мин аны бик яратам. Әнием әйтә, Корбан бәйрәме якыннарны шатландыру көне дип. Бу бәйрәм хаҗ тамамлануының шатлыгы, рәхмәт һәм бәрәкәт вакыты. Бу Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән зур бүләге. Безнең хәзрәт шулай дип өйрәтә. Дуслар белән гел Аллаһ юлында булып, башкаларга ярдәм итәргә кирәк. Һәм шуны эшләргә дә тырышабыз. Әтием, Корбан бәйрәме якыннарның кадерен белү, искә алу һәм онытмау вакыты ди. Туган апа, бу бәйрәм тормышның тәмен тою мизгелләре ди. Минемчә, барысы да дөрес. Бу бит бөтенләй башка төрле көн. Корбан бәйрәме белән!